Һаумыгыз, кадерле дуслар, минең исемем Заһир Ишкинин һәм мин Башарт компанияның директоры. Бына инде алдар дип аталган башкорт телендә кызык хүрәтләр төшерү конкурсы үтеп китте. Бу конкурс Башарт компанияның бәйләнештә.ру сайтында урнашкан официаль төркемендә үтте. Бүтәһе 44 автордан без 348 эш алдык. Моны бик куанычлы, күп эшләр безне куандырды, ләкин кәефте төшергәннәре булды. Достар, әйдәгез үзебезнең туган башкорт телебездә матур итеп язарга, дөрес итеп язарга һәм аралашырга өйрәнәйек. Һөйләштекме? Хәзер инде алдар конкурсының һөҗүмтәләренә күсәйек. Иң тәүдә жюри әгъзаларына зур рәхмәтләребезне белдерер идек. Улар Алмаз Губайдуллин бәйләнештә.ру сайтында шәп шыттырабы төркеменең төп администраторы. Гайса Гайсин, шулай ук бәйләнештә.ру сайтының Елмайлык төркеменең төп администраторы. Радик Гизатов, Страйк КВН командаһының капитаны һәм әлбиттә мин, Заһир Ишкинин. Иң күп лайктар йыюсы хүрәт өчен Байрас Азаматов башкорт кружкаһы белән бүләкләнә. Байрас, котлайбыз һине. Байрастың хүрәте 400-гә якын лайк йыйды. Алдар конкурсына иң күп эш ебәрүче Диана Сөнәгатова шулай ук башкорт кружкаһы белән бүләкләнә. Диана бу конкурска 64 эш ебәрде. Котлайбыз һине, Диана. Башарт компанияна багышланган иң шәп хүрәт өчен Усман Юнусов бүләкләнә. Ул Башарт компаниянан 1000 һумлык сертификатка ия булды. Безгә уның ошо хүрәте охшаны. Ә хәзер урыннарга күсәйек. 3нче урын Юлия Валеевага эләгә. Котлайбыз һине, Юлия. Һин Башарт компаниянан яттык һәм кружка йыңдың. 2нче урын Газиз Абдулмановка эләгә. Газиз Башарт компаниянан футболка һәм кружка йыңды. Шулай итеп, 1нче урын Идел Бухарбаевка китә. Идел, котлайбыз һине. Һин Башарт компаниянан йылы толстовка, футболка һәм кружка йыңдың. Бөтә йыңгүчләрне ысын күңелдән котлайбыз. Ә кем инде йыңмәне, кәйфегез төшмәһен. Киләһе конкурсларда әүдем катнашыгыз һәм безгә унда уңышлар теләйбез. Һау булыгыз.